Ликвидироваться, потому что, ну, результатов труда халкыбызга җитәлмибез никак дип әйтергә дә бәлки була торгандыр, но мин ул сорауны куерга теләмим, мин куймыйм ул сорауны. Менә миңа положено 5 лет отработать. Әгәр дә досрочно не переизберете, Алла теләсә, хәлем, хәлем җитеп, исәнлегем булып, отработаю. Но все-таки кирәк бит ниндидер какие-то результаты. Мы же безгә эшләгән эшебез ничектер канәгатьлек, шатлык китерергә тиеш, китерергә тиеш инде. Мин канәгать, канәгатьмен эшемнән, нәтиҗәләремнән дип әйтә алмыймын. Шуның өчен сорыймын Тамурка, гаеп кая? Бездә гаепме? Халкыбызда хатамы? Бездә хатамы? Съездның кирәклеге нәрсә? Вы ничего не знаете там, Минәхмәти, Фәхретдин, Ильясы, не нужен нам татарский язык, давайте организуйте хорошую школу, где нас будут учить арабскому языку и китайскому языку. Тәмам дип әйтсәләр, шулай эшләр иде. Безгә син аны съезддан башка тагын без аны ничек ул фикерне белә алабыз, Җәмил абый? Сейчас скажу. Бар бүтән, бүтән сослар бармы? Скажу сейчас. Ярый. Минем чыгышым тәмам, гафу итегез озаграк булса. Миңа сорау.